Хәзер сезнең игътибарыгызга мәрхәмәт кемгә кирәк дигән тапшыру тәкъдим итәбез. Нәрсә ул Алла мәрхәмәте? Аңа кем мөхтаҗ? Мәрхәмәтне Аллаһы безгә ничек бирә һәм аны ничек кабул итәргә? Бүген сүз шул турыда барачак. Мәрхәмәт сүзе кызганып, изгелек кылу дигән мәгънәне аңлата. Тәүрат безгә Аллаһның шиксез мәрхәмәте турында сөйли. Кешеләр Худайның кичерүен аның мәрхәмәте аша гына алалар, дип аңлата безгә Алла сүзе. Худайның мәрхәмәте ул гадел хөкемгә, мәңгелек тамук утына гына лаек булган без гөнаһлыларга карата Аллаһның изгелеге, бөтенләй дә мәхәббәткә лаек булмаганнарга Худайның кичерүе, кызгануы һәм сөюе. Тамук утыннан кытылу мәңгелектә, күк патшалыгында Ходай белән бергә булу өчен безгә Аллаһның мәрхәмәте кирәк икән. Димәк, бу бик мөһим һәм бик кирәк нәрсә. Алла әйтә, гөнаһ өчен җәза үлем, ягъни гөнаһлыны Алладан мәңгегә айыру. Ләкин Тәңребез үзе тудырганны ярата һәм бу бүленешне теләми. Бер караганда, гаделлек буенча ул гөнаһ өчен җәза бирергә тиеш. Ә икенче яктан, үзенең бөек мәхәббәте буенча ул гөнаһлы кешеләрне коткарырга тели. Бу ике таләпне канәгатьләндерү өчен Ходай җиргә коткаручы җибәрә. Барлык изге язмалар һәм Аллаһның пәйгамбәрләре дә коткаручының киләчәге турында гасырлар буена күп мәртәбәләр пәйгамбәрлек итеп сөйлиләр. Һәм Аллаһыга ихлас иман итүчеләрнең барысы да үзләрен гөнаһ кыллыгыннан юлып алачак коткаручыга өмет белән яшиләр. Аллаһы билгеләгән вакыт җиткәч, гөнаһларны үз өстенә алып, барлык кешеләрнең дә җинаятләре өчен хак түләп, үзенең саф һәм гөнаһсыз канын түгәчәк. Изге Алла бәрәне килә, һәм шул чакта Алланың гаделлеге дә, мәхәббәте дә өстен чыга. Кешелек гөнаһлары өчен җәза юлып алучының каштагы үлеме аша тормышка ашырыла. Шул рәвешчә барлык гөнаһларны кичерүгә юл ачыла. Бәлки син, ни өчен Аллаһы мине булай гына кичерә алмый? Мин бит кемне дә булса булай гына кичерә алам дип сорарсың. Кешеләр һәрбер кичерүнең түләү белән бәйләнгәнен еш кына аңламыйлар. Кичерүнең һәр вакыт нинди дә булса бәясе бар. Әгәр минем улым тәрәзә вата һәм мин аны гафу итәм икән, мин моның өчен түлим. Монда кичерүнең бәясе минем акчам. Яки мин мыскыл итүчегә хурлауны кичерәм икән, бу вакытта да моның өчен мин түлим. Монда кичерүнең бәясе минем кимсетелүем. Алла да нәкъ шулай эшләгән. Ул мин сезне кичерәм дигән, ләкин үзе үк моның өчен түләгән. Безнең гөнаһларыбыз өчен үзенең хашка кадаклануы белән түләгән ул. Күптән түгел бер шәһәрдә шундый хәл була. Машинада баручы яшь җегетне тәртип саклау хезмәткәрләре туктата. Зур тизлек белән барганы өчен аны хөкем итәләр. Егет үзенең гаебен таный. Таләпчән судья бик зур күләмдә штраф салырга яки 10 айга иркеннән мәхрүм итәргә дигән карар чыгара. Хөкем беткәч, судья залга төшә һәм инде гади кеше булып, егет өчен штрафны үзе түләй. Ни өчен дисезме? Чөнки ул аның әтисе була. Ярый, мин сине хөкем итмим, син бит минем улым дими ул. Һәр җинаятчы үзенең кылган эшләре өчен җәза алырга тиеш. Улым бик яратса да, ата кеше аны хөкем итми кала алмый. Чөнки хаклык шуны таләп итә. Моннан 2000 еллар элек нәкъ шуңа охшашлы хәл була. Бөек Алла кеше хәятына кирип җиргә төшә һәм кешеләрнең кылган җинаятлары өчен үзе хак түли. Күз алдына китерегез кырмыска оясын. Нинди кызык дөнья. Һәр кайсы үз эше белән мәшгуль. Ашыгалар, кабаланалар. Син аларны күзәтеп торасың. Ә алар сине бар дип тә белмиләр. Үз эшләрен эшлиләр. Әгәр син аларга: "Эй, кырмыскалар, мин сезне яратам" дип кычкырсаң, аңлар иделәрме? Әлбәттә юк. Ә бәлки хатка язып җибәрергәдер? Юк, алар укый алмаячак.
Ничек аңлатыргасың аларга үзеңнең яратуыңны? Әйе, төшенгәнсездер. Кырмыска булырга кирәк. Алла да үзенең кешеләрне яратуын, аларның гөнаһларын кичерүен әйтер өчен Гайса булып дөньяга килә. Дәүрәт безгә аңарда Алла рухы булуы, аның табигать көчләрендә буйсындыруы, гарипләрне дә сәламәтләндерүе, җиннәр өстеннән дә хакимияте, үлеләрне дә терелтүе, безнең өчен хак түләп үлгәннән соң, хәтта үзенең дә үледән терелүе турында сөйли. Үлемнең аның өстеннән хакимлеге булмаган, чөнки ул бердән-бер гөнаһсыз зат булган. Бәлки син Раббы Гайсаның җирдәге тормышын Инҗил безгә чын итеп тасвирламый, әмма бары тик Коръән генә Мәсихнең чынлыкта кем булуын дөрес сөйли дип әйтерсең. Ләкин, кадерле дустым, синнән шуны сорарга рөхсәт ит. Гайсаны үз күзләре белән күрешеләрме, әллә аның турында ярты мең ел үткәч сөйләүче бер кеше вакыйгаларны дөрес итеп тасвирлыймы? Өстәвенә Инҗилнең дөрестлеге борынгы кулъязмаларның яңа табылдыклары белән гел арысланып тора. Табылган борынгы күчермәләрнең саны буенча Инҗил беренче урында тора. Бүгенге көнгә 30 меңнән артык борынгы кулъязма табылуы турында сиңа билгелеме икән? Икенче урында торучы Гомер әсәрләренең бары тик 600-дән әз генә артыграк күчермәсе бар. Ә Мисырда табылган иң борынгы Инҗилнең өзеге Мәсих туганнан соң 125 ел белән, ягъни аны Рәсүл Яхия язганнан соң бары тик 25 елдан соң билгеләнә. Һәм табылган барлык кулъязмалар Инҗилнең бернинди үзгәртүләргә дә дучар булмавын күрсәтә. Моны фән үзе танырга мәҗбүр. Гөнаһсыз зат Гайса безнең гөнаһларыбыз өчен үлеп, үзенә иман итүчеләрне коткара ди изге язма. Башка бернинди шарт куймыйча, безнең коткаручыга булган иманыбызны күреп кенә Аллаһы безне кичерә һәм мәңгелек тормыш бүләк итә. Аллаһы безне шәхси сыйфатларыбызга да, яхшы гамәлләребезгә дә карап түгел, ә Гайса башкарган эш аркасында мәрхәмәте белән генә кичерә. Мәсих безгә мәрхәмәткә ирешергә мөмкинлек бирде. Иманыбыз аша бу мәрхәмәттә торабыз. Әгәр Алла безне эшләребезгә карап кичерсә, бу мәрхәмәт тә булмас иде, ә эшләгән изгелекләребезгә түләү хакы булыр иде. Әмма Аллаһның сайлауы үзенең мәрхәмәте буенча икән, димәк, кешеләрнең хәерле эшләренә карап түгел, югыйсә мәрхәмәт чын мәрхәмәт булмас иде, дип яза Аллаһның Рәсүле. Изге язмада булай диелгән: чөнки гөнаһ өчен әҗер үлем, ә инде Аллаһның мәрхәмәт бүләге Раббыбыз Мәсих Гайсада мәңгелек тормыш. Әйе, мәрхәмәт Алла бүләге, ә бүләкне сатып бирмиләр. Аллаһы әйтә: кемгә телим, шуңа шәфкать күрсәтермен. Кемне кызганырга телим, шуны кызганырмын. Әйе, безне Аллаһы кызганып мәрхәмәтен бүләк итә. Без чыннан да кызганыч хәлдә, гөнаһларыбыздан берничек тә котыла алмыйбыз. Алар безне тамукка сөйри. Без барыбыз да мәңгелек җәһәннәмгә дучар ителгәннәр. Рухи үле бәндәләрне терелтер өчен Аллаһы үзенең мәрхәмәт кулын суза һәм булай ди: мин тыңлаусыз һәм үз сүзле халыкка көне буе кулларымны сузып тордым. Кемгә мәрхәмәт кирәк? Алыгыз. Аллаһы Тәгалә Ибраһим аша җирдәге барлык халыкларга мәрхәмәт күрсәтергә вәгъдә итә. Мин үзем сине коткарырмын. Мин Ходай, һәм миннән башка коткаручы юк. Миңа борыл, чөнки мин сине юлып алдым. Мин үзем синең җинаятләреңне җуярмын һәм гөнаһларыңны исемә төшермәм, ди Аллаһы үзенең сүзендә. Явыз эшләре кичерелгән, гөнаһлары бетерелгән кешеләр сәгадәтле. Раббы тарафыннан гөнаһлары исәпкә алынмаган кеше сәгадәтле, дип яза Дауд пәйгамбәр. Эй Ходай, безгә мәрхәмәтеңне күрсәт. Безне үзең коткар. Үз бәндәңә якты йөз күрсәт. Мәрхәмәтең белән мине коткар. Мәрхәмәтеңә сөенеп куанырмын, чөнки син минем ярлылыгыма карап, җанымны бәләләрдән сакладың. Рухымны синең кулыңа тапшырам. Эй чын Аллам,
Син мине коткардың. Мине коткаручы, далландыручы Алла, миңа булышучы Алла, һәм өметем дә Аллада. Эй халыклар, һәр вакыт аңа гына ышаныгыз. Аның алдында күңелләрегезне бушатыгыз. Куәтем минем, мин сиңа җырлармын. Чөнки Алла минем яклаучым. Эй Аллам, мәрхәмәт итүчем. 19 гасырда Ирландиядә бер кеше яши. Ул бик бай була һәм күпләргә арендага җир биреп тора. Ниндидер сәбәпләр аркасында арендачылар хуҗаларына тиешле акчаны түли алмыйлар. Бик күп бурычлары җыела буларның. Хуҗа әлбәттә үзенә тиешлесен суд аша да ала алыр иде. Ләкин ул менә нәрсә эшләргә була. Үзенең ярдәмчеләренә ул барлык өлкәләргә, барлык шәһәрләргә дә белдерүләр элеп чыгарга куша. Ә белдерүдә булай дип язылган була. Кемнең бурычлары бар, барыгыз да фәлән көнне иртәнге сагат 10 белән көндезге сагат 1 арасында хуҗа янына килегез. Ул сезнең барлык бурычларыгызны да кичерә. Тәгаенләнгән көнне шәһәр урамы халык белән тула. Барысының да бик күп бурычлары җыелган икән. Кешеләр үзара сөйләшәләр. Булмас, шул хәтле бурычларны булай гына кичерә димени ул. Безне юри монда китергәндер. Үзе янына керүчеләрне шунда ук кулга алып төрмәгә узата торгандыр әле диләр. Менә сагат 10-ны суга. Хуҗа яшәгән йортның капкалары ачык. Ә хуҗа үзенең эш бүлмәсендә килүчеләрне кабул итәргә әзерләнеп көтеп тора. Әмма берәү дә керергә батышылык итмәй. Барысы да куркалар. Менә озакламый 11-12ләр дә тула. Хуҗа һаман көтә, ә керүчеләр юк. Менә инде сагат уклары беренче яртыны күрсәтә. Шул чак араларыннан бер кеше ачык капкаларга таба юнәлә. Ишекне ачып, эчкә үтә. Хуҗа аннан: "Ни өчен килдең?" дип сорый. Бурычлы җавап бирә: "Әфәндем, син бит үзең чакырдың. Бурычларыгызны кичерәм дип һәр кайда белдерү элеп чыккансың. Һәм син шул сүзләргә ышанып килдеңме?" "Әлбәттә ышандым, чөнки мин беләм, син намуслы һәм гадел кеше. Мин ярлыны алдамаячагыңа мин ышанам." "Ә син тырыш хезмәтчемесең?" "Әфәндем, белдерүдә ул турыда бер нәрсә дә әйтелмәгән." "Яхшы, китер бурыч кагазыңны." Зур хәрефләр белән бурычы кичерелгән дип язып, хуҗа кагазга үзенең имзасын куя. Әлеге кеше хуҗага 1000 рәхмәтләр әйтә, кагазны алып урамга чыгып чапмакчы була. Ләкин хуҗа аңа: "Туктап тор, әле сагат 1 тулмаган. Бәлки тагын керергә һәм бурычларының кичерелүен алырга теләүчеләр булыр" ди. Хуҗа көтә, ләкин башка берәү дә кермәй. Сагат 1 тулгач, хуҗа бурычы кичерелгән әлеге кешене чыгарып җибәрә. Ул ишектән атылып килеп чыга һәм кагазын болгап: "Мин белдем аның гадел икәнен, үз сүзендә торачагын белдем. Ул минем бар бурычларымны да кичерде" дип кычкыра. Барысы да хуҗаның ишегенә ташланалар. Әмма ишекләр инде бикләнгән була. Дустым, мәрхәмәт ишекләре дә әлегә ачык. Аллаһының сүзләренә иман белән, аның Гайса аша түләгән мәрхәмәт аша кичерүен кабул ит. Юкса соң булыр.